Күгәрсен авылында туып үсеп, бүгінгі көндә лә ошо авылда гомер кисереүсе кадерле кешебез 5 апрель көне 2 яшьлек гомер байрамын билдәләүсе Гөлйөхан Галим кызы Курбанаеваны ысын күңелдән кайнар котлайбыз дип язалар безгә юбилярның балалары. Кадерлебез ямлы яз мизгелендә дөньяга килгәнгәме, бар галәмдең нурын үзенә йыган кебек, күңелләрдә арбарлык, ихлас та, кояш кебек алсак та, изгелекле, игелеклеле. Бар булмышын совхозда эшләүгә багышлаган кадерлебезнең хезмәте лә хөкүмәтебез тарафыннан баһаланмай калмай. Уның мактау кагызлары, грамоталары бихисап. Атайыбыз Хамидулла Рахматулла улы менән 3 балага гомер бүләк итәләр. Тәрбия, белем биреп, олы тормыш юлына сыгарганыгыз өчен һезгә 1000 рәхмәт. Кызганыска каршы атайыбыз безнең аралардан иртә китеп барды. Бала кайгылары ла күргән әсәебез бүген дә тормыш һынауларына бирешмәй, безнең өчен яшәү мәгънәһе булып, акыллы кәңәшләре, сабыр булмышы менән һәр башлангысыбызга фатиха биреп, куаныштарыбызны уртаклашып яшәй. 2 яшең тулган ямлы иртәлә һиңә дөнья рәхәтлекләренә шатланып, исәнлектә, һаулыкта, ян тыныслыгында бәхетле гомер кисереүеңне теләйбез. Өебезнең нуры, ашыбызның тәме, тормышыбызның яме булып, именлектә гомер ит, газизебез. Сабырлыгың һинең хары алтын, яй кояшы һәр сак күңелеңдә, һәр вакытта йөзеңә көләс булһын, балкып яшә гомергә. Кояш йылыһына йыелгандай, һыйына бедәсәй яныңа, тормыш ямен матурлыгын тоеп, яшәсәй яшә тагында. Хөрмәтле Гөлйөхан Галим кызы, улыгыз Рөстәм, киленегез Альбина, кызыгыз Зилә, кияүгез Алик, иян-янсәрдәрегез Ривал, Арина, Руслан, Айгөл, киленегез Гөлнара, кияүгез Илнур, бүлә-бүлә сәрдәрегез Румил, Динар, Илвина, бар йөрәктән язылган котлау үзләренә кушып, матур йырда юллайдар. Рәхим итеп тыңнагыз. Озак күрми торсам, күңелем тула, Кошар коштай җаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Әни бәгырем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаман да кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгырем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Бәхет, шатлык, куаныч
назлар